Болат Васильевича Ренат Айденетовна Жигева. Болат Татарстаннан читтә бит бу көрәш юк. Без бит Татарстаннан читкә чыгып, Мәскәүгә чыгып көрәш алмыйбыз бит. Моның киләчәге бер татар авылында булырга мөмкин. Күпмегә хәтле. Но ведь бүтән дөньяга без каршы килә алмыйбыз. Зацеп изнутри под разноименную ногу. Зацеп снаружи. Задняя подножка. Подсечка. Билдә булган пояс. Билдә менә сугышчы тегене җыгарга кирәк. Җиңәргә. Билендәге, значит, бавыннан тоткач, билдә кушак белән йөргәннәр бит инде. Соңга кадәр. Монда аны бит бай күтәреп ятасы юк. Аягы җирдән чыккан мәле дип. Шал тоттасал да аркасына бер дә, значит, Кем якта шул җиңә? маңгайына бир, көрәш менә шулай үзгәрткәннәр бит инде. Бросок с падением атакующего партнера на спину оценивается чистой победой. Күрәсезме, значит, ниләр ничек алга китте? Урта Азияләр. Түркменстан нинди иттереп дөнья күләмендә уздырды, значит, азиатские игры. Аларның основной көрәшләре, значит, Билбау көрәше безнең. Көрәш дип атала. Шуңа шул көрәшне үзебезне китеп алып барырга кирәк. Бу безнең көрәш, татар көрәше.